65 елдан һуң яна Вьетнам сәхнәһендә башкорт бейүләре. Фәйзи Гаскәров исемендәге Дәүләт академия халык бейүләре ансамбленең көнсыгыш илдәге гастрольләре дәвам итә. Бүген иҗади төркем Вьетнамның Вунктау калаһында сыгыш яһаны. Төбәк халкы игътибарына Гаскәровслар репертуарының алтын коллекцияны ингән бейү өлгеләрен тәкъдим итте. Башкортстан белән Вьетнам араһындагы дуслык ептәре һәм хезмәттәшлек тамырлары үткән буаттың 50-нче елларына барып тоташа. Гаскәровслар Вьетнам республикаһы буларак буйындырык хозлыгын яулагандан һуң гастрольгә килә. 7 ноябрьдән яңа елга тиклем ансамбль башкорт мәдәниятының сагу өлгеләре тәшкил иткән бейүләр белән сыгыш яһай. Безнең өчен был бик яуаплы концертлар, чөнки без Башкортстанда гына түгел, бөтә Россия халкы исеменнән мәдәниятне күрһәтәбез. Шулай ук безнең мәшһүр бейүчеләр Рәүлә апай, Хазиева, Радмир агай, Бадритдиновтар үткән юлды кабатлап үтү дә зур яуаплылык өстәй.